Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Елга йомгак ясадылар һәм бурычларны билгеләделәр. Чаллыга эш визиты белән Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов килде. ОРВИ һәм грипп белән авыручылар саны артмый. Республикада һәм Чаллыда COVID-19 белән эпидемиологик вазгыять нинди? Елга йомгак ясадылар һәм бурычларны билгеләделәр. Чаллыда табигатьтән файдалану өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәтнең Идел-Кама төбәк-ара идарәсе киңәйтелгән киңәшмәсе узды. Анда Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов һәм табигатьтән файдалану өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәт җитәкчесе Светлана Родионова катнашты. Узган ел Росприроднадзор идарәсе су объектларының һәм аларның саклану зоналарының экологик торышына контрольдә тоту максатыннан 792 күчмә тикшерү уздырган. Белгечләр 15 меңнән артык анализ үткәргән. 594 миллион сумлык 44 зыян билгеләнгән. Хәзер каты коммуналь калдыклар белән эш итү өлкәсендә табигатьне саклау законнарын үтәү мәсьәләсе кискен тора. Идарә карамагында булган территорияларда 180 предприятие һәм 380 лицензион җир асты байлыклары участогы исәпләнә. Хисап елында лицензия алган участокларда 414 хокук бозу очрагы ачыкланды. 71 лицензия буенча җир асты байлыкларын файдалану хокукыннан вакытыннан алда туктатуын сорап, үзәк аппаратка материаллар җибәрелде. Киңәйтелгән утырышта катнашучылар алдында экология һәркем эше балалар яшүсмерләр премиясе җиңүчесе дә чыгыш ясады. Мин премияда Кавказ таулары турында проект ясадым, видеоролик төшердек гаиләбез белән һәм шул ролик безнең икенче урыныбызны башкарды. Азалия Ханнанова Россиянең баш экологик инспекторы Светлана Родионовага икенче Шималдан эшләнгән сәгать бүләк итте. Шулай киңәйтелгән утырышта Казан вузлары белән экология һәркем эше халыкара балалар яшүсмерләр премиясе кысаларында хезмәттәшлек турында килешү имзаланды. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. ОРВИ һәм грипп белән авыручылар саны артмый. Бүген бу хакта аппарат киңәшмәсе вакытында сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе Рөстәм Ногманов хәбәр итте. Республикада һәм Чаллыда COVID-19 белән эпидемиологик вазгыять нинди? Тулырак алдагы минутларда сөйләрбез. Республикада барлыгы 221 меңнән артык яңа коронавирус инфекциясы очрагы теркәлгән. Чаллыда пандемия башланганнан бирле COVID-19ның 33342 очрагы ачыкланган. За прошедшую неделю количество зарегистрированных случаев ОРВИ и гриппа на уровне предыдущей недели. Роста заболеваемости не отмечается. Все учреждения здравоохранения работают штатно. Медицинская помощь оказывается пациентам. Хәзерге вакытта шәһәрдә Чаллы йогышлы авырулар хастаханәсе базасында провизор госпиталь, шулай ук инфекцион бүлекчекләр эшләвен дәвам итә. Хорошо, что не наблюдаем роста. Это тоже очень важно. Табиблар гражданнарга шәхси гигиена кагыйдәләрен үтәү кирәклеге, хәл начарланган очракта медицина ярдәме сорап мөрәҗәгать итү кирәклеге турында искә төшерә. Моннан тыш җәмәгать урыннарында, эштә һәм укуда, медицина оешмаларына һәм социаль учреждениеләргә барганда битлек режимын саклау киңәш ителә. Лилия Гатина, яңалыклар. Матурлык белән илһамландырдылар. Бөтен дөнья ракка каршы көрәш көне уңайыннан Чаллының бьюти индустриясталары хәйрия проекты оештырды. Анда онкология авырулары гүзәл затлар катнашты. Чарада безнең төшерү төркемендә булды. Катнашучыларга киемнәрне стилист Елизавета Куришко сайлый. Аның сүзләренчә, төрле образлар аша үзеңне көчле, кирәкле булып тоярга мөмкин. Кием сайлар алдыннан Елизавета Куришко катнашучылар белән киңәшләшә. Задаю ряд вопросов, которые мне помогают лучше понять человека, какой он, про что он, как ему хочется себя видеть внешне, что ему важно транслировать в мир. И только исходя из этого, уже собирая по крупицам эту информацию, мы создаем тот образ, который полностью отражает внутренний мир человека. Әзер образда хатын-кызлар фотосессияга китәләр, аннан соң нумеролог белән аралашалар. Хәйрия проектның максаты катнашучыларга диагноз куелса да, аларның искиткеч булып калу
алуларын күрсәтү. Мы поставили критерии, либо это были девушки, которые сейчас находятся на лечении, либо только-только вошли в ремиссию. Катнашучыларны сойлап алуда Гөлнара Гәрәева ярдәм итә. Онкология белән авырганнан соң ул шалда тормыш энергиясе волонтерлык берләшмәсен оештыра. Бүген анда 300-гә якын кеше тора. В основном мы делаем упор на социальную реабилитацию, на культурные мероприятия. Самое главное – это эмоциональное состояние наших участников. Мен үземә монда бу группада бу мероприятиедә дуслар табам, кызлар белән танышам, шундый ук диагноз белән булган. Һәркемнең үз диагнозы инде. Төшенкелеккә бирелмәс өчен бу мероприятиеләр бик булыша. Катнашучыларга бүләккә бизәнү әйберләре һәм чәчәкләр тапшырдылар. Оештыручылар мондый чараларны даими үткәрергә планлаштыралар. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашидова, Артем Колесов, Яңалыклар. Белоруссия әйберләре күптән инде үзләрен югары сыйфатлы товарлар буларак танытты. Киң үлчәмләре, туңайлылык, ышанычлылык һәм арзан бәяләр. Булар барысы да Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсендә ул Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Хатын-кызлар сапагилары һәм ярым сапагилар, ир-атлар өчен ботинкалар һәм ярым ботинкалар. 100дән артык модель 49-нчы размерга кадәр. Барысы да табигый күннән эшләнгән, кайбер модельләр проблемалы аяклар өчен махсус ясалган. Эта модель зимних сапог имеет подкладку из натуральной шерсти, тем самым согреет вас при февральских морозах. Сапоги изготовлены из мягкой кожи, которая не сдавливает и не стесняет движения. Под высоким давлением и лазерной обработкой кожа плотно спаяна с подошвой. Благодаря этому ваши ноги останутся сухими даже в оттепель. Ассортиментта барлык сезоннарга берничә 100 пар тәкъдим ителә. Белорусскую обувь покупаю. У меня проблемные ноги, я все время прихожу в белорусскую обувь. Она ценится, конечно, и хорошее качество. Күргәзмәдә үз киемнәре дә тәкъдим ителә. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы 10-нчы бүлек адресы буенча эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Лечение геморроя без боли и разрезов на современном оборудовании в клинике Мед-16. Прием ведет проктолог Кравченко Ярослав Владимирович. Запись по телефону 38 38 09.